Әйдә, әйдә. Бу кем? Бу кыз. Кыз? Нинди кыз? Кечкенә, матур кыз. Кыз нишли? Кыз сикерә. Кыз сикерә. Мин сикерәм. Бу кем? Бу малай. Малай. Нинди малай? Малай зур, матур. Малай нишли? Малай уйный. Малай уйный? Әйе, малай уйный. Малай уйный! Мин уйныйм! Тәмле. Әни, бу кем? Бу әти. Әти. Әти нишли? Әти сок эчә. Әни, сок кирәк. Сок эчәм. Мә сок эч. Рәхмәт. Мин сок эчәм. Сок тәмле. Бу кем? Бу әни. Әни нишли? Әни йоклый. Әни йоклый. Мин йоклыйм. Кояш ятты бишегенә, күзләрен йомды. Кошларда